Шәһәр гимназиясына Алмаз Хәмзин килде. Татарстан Республикасы атказанган сәнгать эшлеклесе республикабыз мәктәпләре буйлап йөреп, балаларда татар теленә, китапка карата мәхәббәт арттыра. Очрашуга шулай ук балалар язучысы Алмаз Гыймадиев һәм җырчы Алия Хәмзинә дә килгән иде. Мине Алмаз Хәмзин диярсез, туган көнемдә ап-ак күлмәк киярсез дигән шаян җыр белән башлап җибәрде ул үзенең очрашуын. Язучының балалар телендә сөйләве, җырларын зал буйлап йөреп җырлавы аңа карата булган соклануны тагын да арттырды. Укучылар Алмаз абыйларына кушылып җырлый башлаганнарын үзләре дә сизми калдылар. Biz indi mağan kadar özünün Tataristan Respublikamızda 5 yılga yakın yürüyüz hem 380'ge yakın mektepte balalar bilen uçraşkandıq. Biz indi maksat bizni matbuat bilen tanıştırır. Balalar çiftleştiler matbuattan. Gazet, jurnallar hukuk kimidi. Birekte balalar için jurnallar hem gazetler tirajı ezeydi. Ama lakin biz indi Tatar balalarına birekte. Çünkü bizning uçraşularımız her vakit Tatar tilinde bura. Edebiyatımızga şahıslar turunda söyleyimiz. Onda şulay master-klasslar uyuштырабыз. Ничек şiir сөйләгән, ничек җырларга, ничек җырдан театр ясарга. Очрашуга балалар язучысы Алмаз Гыймадиев та килгән иде. Әдипләр һәм укучылар арасындагы киртә бик тиз юкка чыкты. Балалар күңелләрендә туган сорауларны биреп, рәхәтләнеп әдәбият сәнгать дөньясын гизделәр. Иң тапкырларга үткәннәргә Сабантуй журналы һәм истәлекле бүләкләр тапшырылды. Хәзерге вакытта без балалар күбрәк интернетта утырабыз. Китаплар безнең икенче планга күчте. Бу чаралар безгә бик булыша әсәрләрне укырга, өйрәнергә, шигырьләрне өйрәнергә. Алмаз Хәмзин бу чараны бик кызык алып барды, миңа бик ошады. Ул безне китапны яратырга, китапның маска икәнен балалар телендә аңлатты. Сәхнәгә Алмаз Хәмзиннең кызы Алия Хәмзин чыккач, зал тагын да җанланды. Ул да укучылар белән бергә җырлады, сәхнәгә менгезеп биетеп тә алды. Башкала кунакларның хәзерге вакытта актуаль булган китап уку, әдәбиятны ярату кебек мәсьәләләрне балалар теленә салып җырлаулары укучылар теленә күпер салу өчен бик яхшы алым. Безне Алмаз абый белән сәхнәгә чыгарды. Без бик зур сәхнәдә биедек, безгә бик ошады, безгә кул чаптылар. Мин быел мәктәпкә кердем. Мин театр төяригенә җырлый башладым. Минем дә зур үскәч Алмаз абый кебек сәхнәгә чыгасы килә. Язучылар мәктәптә иҗат белән шөгыльләнүче укучыларның әсәрләрен үзләре белән алып киттеләр. Димәк, Сабантуй журналының ноябрь санында шәһәрдәшләребез Нурлат районы укучыларының иҗаты белән таныша алачак.